Хәерле көн. Без бүген Әбу Мансур Мөхәммәд әл-Матуридиның Китап әт-Тәүхид, Тәүхид китабы басылып чыгуның рус теленә тәрҗемәсе басылып чыгу уңаеннан матбугат конференциясенә җыелдык. Безнең кунаклар Камил хәзрәт Самигуллин, Татарстан мөфтие, Абдулла хәзрәт Әдһәмов китапны тәрҗемә иткән Казан казые, Рафик хәзрәт Мөхәммәдшин, мөфтинең мәгариф буенча урынбасары, Болгар Ислам академиясе ректоры һәм Ришат Хамидуллин, Хозур нәшрият йорты җитәкчесе. Безнең матбугат конференциясе ике телдә барачак. Беренче сорауны Камил хәзрәткә бирәсе килгән иде. Камил хәзрәт, ни өчен менә шушы китапны тәрҗемә итәргә алындыгыз һәм бу китапның әһәмияте нәрсәдә? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мәгълүм булганча, без үзебезгә без ханафитлар дип әйтәбез. Аннан соң акыйда буенча без матуридитлар, ягъни безнең мәзһәбебез, акыйдабызда безнең мәзһәбебез матуриди мәзһәбе. Шуңа күрә бу китап безгә бик мөһим. Күптән кирәк иде. Мәсәлән, Түркиядә ул басылып чыккан иде төрек телендә. Аннан соң Казахстанда берничә ел элек аны төрекчәдән казакчага күчерделәр. Без инде оригиналны табып, ул Түркиядә басылды. Тагын бер басма Бейрут басмасы бар. Бу Түркия басмасы 700 бит. Китабу Тәүхид. Аның муаллифы, авторы Абу Мансур Мухаммад бин Махмуд әл-Матуриди әс-Самарканди. Ягъни иътикадта ул безнең имамыбыз. Ләкин кемдер ул философ дип әйтә, ләкин имам Матуриди беренче чиратта ул фақих, правовед, зур галим иде. Аның һәм имам Абу Ханифа арасында бары тик өч кеше бар иде. Уларда булса, ягъни имам Матуридинең 3 укытучы була. Беренчесе Абу Бакр Мухаммад бин Ахмад Джузджани, Абу Бакр Ахмад ибн Исхак аль-Джузджани, Нусайр бин Яхья аль-Балхи, аның 3 укытучы. Оларның укытучы Абу Сулейман Джузджани, оларның укыта Мухаммад бин Хасан аш-Шайбани. Имам Мухаммад Шайбани Абу Ханифаның шакирты була. Ягъни имам Абу Мансур һәм Абу Ханифа арасында бары тик 3 кеше була. Ул Абу Ханифаның шакирты булып санала. Аннан соң бу шылбыр Татарстаныбызга кадәр килә. Безнең Галимҗан әл-Баруди хәзрәтебезгә таташа. Безнең хәзрәтебез аны инде без хәзер әйтә алабыз. Димәк, ул аны укыткан, аңлаткан, белгән бу китапны. Чөнки бу шылбыр Бахрейнгә кадәр, Бахрейндә без аны таптык, таба алдык. Бахрейндә аның шакирты бар, Галимҗан хәзрәтебезнең шакиртлары. Ул да булса Али Абдурауф аль-Джум'a һәм Ибраһим аль-Мурайхи хәзрәтләре. Ягъни китап бик катлаулы. Әзерлеге булган кешеләргә генә ул хас. Ягъни һәрбер кеше аны укый алмый, чөнки әзерлеге булырга тиеш. Илми калямдан да, аннан соң иътикад буенча да. Беренче өлеш ул тәүхид илаһияттан башлана, ягъни Раббыбыз турында имам Матуриди аңлатма бирә. Русчасында ул монда 200 ничә бит була, беренче глава гына. Ягъни бик катлаулы, бик авыр китап, ләкин ул нигез буларак, фундамент буларак ул безгә кирәк иде. Һәрбер кеше аңламаса да, безнең кулыбызда ул булырга тиеш иде һәм Аллаһка шөкер, без аны ниһаят бастырдык. Рафик хәзрәттән сорау килгән иде, менә бу китап ул кемнәргә юнәлтелгән һәм менә Болгар Ислам академиясендә, башка уку йортларында ул ничек кулланылырга мөмкин дип саныйсыз? Менә мөфти хәзрәт әйтте, шуннан да китап бик мөһим, чөнки билгеле булганча, без бит инде Ханафи мәзһәбендә дип әйтәбез. Ханафи мәзһәбендәге мөселманнарның дөньяга караш системасы нәкъ менә шул Мансур әл-Матуриди хезмәтләре нигезендә формалашкан. Шуңа күрә дә дөньяга караш системасын формалаштыру өчен менә Мансур әл-Матуридиның бу чиратта менә Тәүхид китабы бик мөһим. Менә аның әһәмиятенә килгәндә,
Biz agar da endi Татарстанда ислам яңарышының процессларын карасак, biz 90-нчы елларда әлхәмдүлилләх менә ислам безнең җәмгыятебезгә әйләнеп кайтты дип Татарстанда гына түгел, гомумән Россиядә теләсәң инде китапларны бастыралар. Аның 90% шул вахаби китаплары иде инде, кемнәрне генә тәрҗемә итмәделәр. Менә 90-нчы елларны карасак, анда инде Бу Ханифа мәзһәб дигән сүз дә юк иде инде, Матуридины да белгән кеше юк иде. Без инде ислам менә безнең җәмгыятебезгә әйләнеп кайтты дип шатлана идек. Әкрен-әкрен менә ул каршылыклар чыга башлады. Чөнки мәзһәб системасыннан башка исламны яңарту мөмкин түгел. Ул җәмгыятькә әкрен-әкрен кайтты. Әкрен-әкрен инде без менә Ханафи мәзһәбе турында сөйли башладык. Ниһаять без менә Ханафи мәзһәбен тормышка ашыру өчен аның дөньяга караш системасы кирәклеген аңлап, хәзер инде менә Матуриди турында күбрәк сөйли башладык. Һәм шуңа күрә дә инде бүген менә без ислам яңарышының яңа бер баскычына күтәрелдек. Инде без хәзер үзебезнең мәзһәбебезне, аның менә Абу Ханифа дигәндә без беренче чиратта фикх ягыннан карыйбыз инде. Ягъни мәзһәбне теге аның догматик системасы, дөньяга караш системасы, аның эчтәлеген инде менә аны без Матуриди китаплары аша формалаштырабыз. Шуңа күрә дә бу хезмәт бик мөһим, аның мөһимлеге тагын менә ассызыклап әйтергә кирәк, чөнки бүгенге көндә менә ислам яңарышының нәтиҗәсе буларак хәзер бик күп яшьләр формалаштылар. Бөтенесе дә мин Ханафи диләр. Мин Ханафи диләр, ихлас чын күңелдән, ләкин аларның менә шушы гакыйдалары салафинеке инде ул. Менә шуңа күрә бүгенге көндә, әгәр дә кеше үзен ул чын мәгънәсендә менә Ханафи мәзһәбендә дип саный икән, ул һичшиксез Ханафи мәзһәбенең нигезендә, гакыйдасында, дөньяга караш системасында менә Матуриди өйрәтмәләре булырга тиеш. Шуңа күрә дә менә бу китап бик мөһим. Менә хәзрәт әйтте, чыннан да ул эчтәлеге янынан катлаулы, чөнки менә Матуридиның тормышын алса, инде ул 10-нчы гасырда яшәгән, ул хакта әле менә Абдулла хәзрәт сөйләр сезгә, яшәгән, ул вакытны җәмгыятьтә, мөселман җәмгыятендә бик зур бәхәсләр булган. Бер яктан фәлсәфә, инде нык үскән фәлсәфә, грек фәлсәфәсенең йогынтысы зур булат мөселман җәмгыятенә. Икенче яктан мутазилилар һәм башка агымнар була. Һәм менә Ашари, Матуриди кебек зур ике галим менә шушы бәхәсләргә нокта куялар дип әйтергә мөмкин. Менә иҗтиһад капкалары ябылды дигән фикер бар, әлбәттә инде ул ябылмаган. Врата иҗтиһады закрылись дип әйтәләр. Нәкъ менә инде Матуриди, Ашари хезмәтләреннән соң зур бәхәсләргә нокта куелып, инде мөселман җәмгыяте ул шушы ислам өйрәтмәләрен инде гомуми күзаллый башлый. Һәм менә бирдә инде Матуридиның хезмәте бик зур. Аны файдалануга килгәндә, әлбәттә, аны теге мәчләр каршындагы курсларда файдалана торган китап түгел инде ул. Менә бары тик менә уку йортларында, мәдрәсәләрнең өлкән курс студентлары укый алырлык хезмәт. Бу хезмәтне яхшы асылына төшенү өчен һичшиксез нәрсә ул арабо-мусульманский философия, нәрсә ул менә мутазилизм, нәрсә ул греческая философия дигән әйберләрне белмичә, аның күп моментларын аңлау мөмкин түгел. Һәм шуңа күрә дә ул әлбәттә әзерлекле студентлар, өлкән курс студентлары һәм инде дин галимнәре өчен бик мөһим китап. Абдулла хәзрәт, бу китапны тәрҗемәләү, редакцияләү, әзерләү күпме вакыт алды һәм нинди авырлыклар белән менә сез очраштыгыз тәрҗемә вакытында? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инде чыннан да китап бик мөһим, бик катлаулы, шуны әйтеп китәргә кирәк. Якынча тәрҗемәгә 3 елны без багышладык. Тәрҗемә, аны редакциялау һәм башкасы. Иң катлаулысы китапның иң беренче әйтеп китәргә кирәк эчтәлеге. Ни өчен? Чөнки без исебезгә төшерергә тиешбез Абу Мансур әл-Матуриди яшәгән чорны. Бу чорда ислам дөньясында төрле агымнар, секталар таралган чор һәм дә инде шуның сәбәпле менә шул секталарга кемдер җавап бирергә тиеш, кемдер динне дөрес итеп аңлатырга тиеш иде, һәм менә бу бурычны үз өстенә Абу Мансур әл-Матуриди алды. Ул заманда таралган грек философиясы,
Mu'taziller iske alındı. Mu'taziller şu Grek filosofiyasından logikаны alıp anın arkalı İslam dinini anlatırga tırıştılar. Ama da lakin akılını Kur'an bilen sünnetke karaganda istinrek koyup şolay adaşı yoluna kirip gittiler. Hem de indi Mu'tazillerinin özlerinin işlerinde şolay türlü ağımlar var idi. Hem de indi Abu Mansur el-Maturidi bularını barsanında isimlep iske ala. Her birisinin kitabından nedir sitatlar getirip o sitatlarga kritika bire hem bizning sinniler tarafından daliller getire. Endi kitapqa özüne kelganda şunu aytib ketirge kerak. Kitap bir necha ilishdan tura. Eng birinchi ilishi kirish ilishi deb aytdik. Munda endi Abu Mansur el-Maturidi bizning sinnilerning felsefi bazasını getire. Eng birinchi Abu Mansur el-Maturidi to'xtala turgan so'rov ol da bo'lsa, dunyoni tanib bilirga mumkin tugilmi? Felsefede bu gnosiologiya deb ataladi. Hamda endi Abu Mansur el-Maturidi munda sinnilarning fikrini keltira, dunyoni tanib bilirga mumkin. Dunyoni tabib bilish yo'llari ish, ol da bo'lsa aql, ol da bo'lsa Alloh taoladan kelgan tekstlar, hamda endi kişinin tuyg'ulari. Bu bizning için bek muhim. Ne için? Çünki faqat dunyoni tanib bilgachgina biz o'zimizni yo'qdan bor etish Alloh taolani tanib bila olamiz. Endi ikkinchi ilishi kitobning o da bo'lsa Alloh taolaning sifatlarini bağışlangan. Bunda da bu Mansur el-Maturidi turli sektalarga javob beradi. Üçüncü ilishi peygamberlerge bağışlangan. Bunda endi bizning için kızığı bulğanı Abu Mansur el-Maturidi Gaysa aleyhisselamning peygamberligini isbatlay, ilah tugul peygamber deb anlata, dalillerini ketire. Hem de endi kitapning ahırı ilishlarında takdir iman meselelerine to'xtala. Hem aytib ketganimizcha bu kitap bizning için muhim. Ne için? Çünki ilikten bizning Tatar babalarımız Bulgar şırından alıp başta Bulgar babalarımız, sonra Tatar babalarımız Orta Aziyaga barıp bir yaktan ilim alganlar, ikinci yaktan özlerinin fikirlerinde şunda eriştirgenler. Hem indi Abu Mansur el-Maturidi bizning için naşol Orta Aziya tradisiyası. O tradisiya bizning için en birinci til yağından, ikinci yaktan mezhep yağından mühim. Hem de indi Abu Mansur el-Maturidi bu tradisiya bek zor ilişkiritken kişi. Ne için? Çünki Abu Mansur el-Maturidi'den hem İmam Abu Mansur el-Eşari'den başlap Sünni tradisiyası başlanıp gitti. Bilgili boyunca bizning Sünni tradisiyasına 4 mezhep kire, Müslümanların köpçiligi. Hem de indi mana şol Sünni tradisiyasına negiz saluşu Abu Mansur tradisiyasına negiz saluşu alimlerinin birisi Abu Mansur el-Maturidi. Şeriаттагы сурау Хозур нәшрият йортына bu Ришат хәзрәт әйтеп китсәгез иде, бу китапның тиражы нинди һәм аны кайдан алырга мөмкин, табырга мөмкин? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Беренчедән китап катлаулы булуга сәбәпле һәм шулай айрым белгечләр өчен булган күрә без аны бары тик 300 дәнә тираж белән бастырган идек. Әмма шунысы шундый хәлгә тап булдык. Бу ике көндә әле китапның чыгуын белгәч, безгә Россиянең күп кенә төбәкләреннән шалтырата башладылар. Бу китапны сездән алып булмас микән? Шуңа күрә хәзер мөфти карары буенча без истәмә тираж белән там 1000 дәнә белән бу китапны бу көннәрдә бастырга бирәбез. Чөнки бу китапка ихтияҗ бар, ул кирәкле. Хәзер көндә бу китапны Хузур нәшрият йортының китап кибетеннән сатып алырга мөмкин. Рахмат. Камил Хазрат, объясните, пожалуйста, почему книга издана на русском языке и почему было важно издать этот труд? Как мы много уже говорили, повторяли, на татарском языке, именно вот на старотатарском языке, очень много трудов, которые подводят к этой книге, и человек, хорошо знающий татарский язык, у него есть доступ
Но проблема, как отметил Рафик Хазрат, в той молодежи, которая считает себя ханафитами, с одной стороны, но не являются ими по сути, так как, то есть в книгах, например, шейх Абдул-Латиф Саид Фуда, он описывает, что очень много появилось, например, ханафитов, но в идеологии мутазилитов и так далее. То есть ханафит он может быть только, если он правильно понимает через позицию Абу Ханифа, через то, что объяснил имам Абу Мансур аль-Матуриди. И даже вот наш известный ученый Мухаммад Мурат ар-Рамзи аль-Казани, Тальфикуль Ахбар, Фи Ахвали Казана Булгар Мулуки Татар, его книга, она в 2 томах. Первый том ее издавался в 1907 году в Оренбурге, но после она была запрещена цензурой. Но в Бейруте вот она сейчас хорошо переиздается, и во 2 томе он описывает, что ученые уляма Казан и Булгар, все ученые, они, что касается мазхаба, были ханафитами, что касается идеологии, они все были матуридитами, суннитами, и никогда среди них не было тех, кто бы привносил смуту и бида, что-то такое, какое-то новшество в нашу религию. То есть описывает наших ученых и говорит, что все они были на истинном пути. Книга была написана в XVIII веке. Поэтому, так как больше проблемы именно среди русскоязычных мусульман, поэтому и очень книга еще она очень сложная на самом деле. Например, как перевести вопрос, термины субстанция, акциденция, то есть как вот на татарском вы скажете, сможете в голове подобрать? То есть вот мир состоит из, он объясняет, мир состоит из субстанций, например, имам Насафи объясняет. В каждой субстанции проявляется акциденция, субстанция занимает место в пространстве, акциденция зависит от субстанции. То есть как мы это будем объяснять на татарском языке? На самом деле это легче. То есть субстанция на татарском это жисам, да, тело. Жисамнар бар. Акциденция сыйфат деген сөз. Легче же. Поэтому на татарском языке очень много трудов. Они есть, просто нужно их начать читать. На русском такого не было. Это, может быть, в будущем, в последующем это будет переводиться, но я думаю, что человек, который достиг уровня понимания этой книги, он уже будет понимать на арабском. Например, эта книга на самом деле для академиков, для как минимум магистров теологических наук, тех, кто знаком с философией. Вот как Абдулла Хазрат тоже отметил, например, он говорит о том, что мир может быть познан. Кому он дает ответ? Он дает ответ наперед. Даже тем сектам, которые появятся в будущем, имам Матуриди уже дает ответ. Например, появляется Иммануил Кант, который говорит о трансцендентности мира, что мир невозможно познать по-настоящему. И он же говорит, что есть 3 метода познания. Один метод познания – это 5 органов чувств, затем хабар, какая-то весть, то есть весть, и умозаключение. Теперь появляются мутазилиты, которые говорят, нет, только есть разум, и нам не нужна никакая весть. Если какой-то хадис, какое-то изречение противоречит нашему разуму, мы не будем его принимать. Или наоборот, появляются те, которых сегодня мы называем безмазхабники, кто-то их ваххабитами, кто-то псевдосалафитами. Они говорят, нет, разум не нужен, есть у нас только хабар, есть у нас какая-то весть. Но мы ему задаем вопрос, то есть имам Матуриди, по сути, учит нас этому вопросу. И говорит, вот у тебя есть хадис, изречение пророка, как ты будешь понимать, какого уровня это изречение, оно достоверное, недостоверное, единичное, это ахад, хадис или мутаватир. Ты же будешь делать умозаключение, соответственно, без разума ты тоже не можешь. Поэтому он объясняет, что такое единобожие, он показывает, что все в исламе, в религии, оно логично. Все можно, как бы, если разум здоров, акл салим, он здоров, то человек может воспринимать, и это и ничто религиозное не противоречит достоверному разуму. Например, он дает ответ дуалистам. Было такое течение, как, и сейчас оно даже, может быть, имеет продолжение, софистика, не путать с суфизмом. Софисты, те, которые отвергали материю, и они делились на 3 категории. Индия, айнадия или адрия. То есть 3 категории софистов, которые отвергали материю. Потом агностикам он дает ответ. Дуалистам, которые верят, что есть свет и день, которые вот что-то их привело в движение, и теперь они противоборствуют. Он говорит, не может быть 2 божества, не может быть 2 совершенных божества. И сегодня мы видим проявление это в фильмах американских, когда сатана борется с Богом, кто-то постоянно, Бог побеждает, сатана 5000 лет, он там в спячку уходит и так далее. Постоянно они борются, но у него есть возможность победить. То есть это идеология, которая ведет нас к дуализму, что есть якобы 2 совершенных божества. Но это невозможно. Имам Матуриди говорит, посмотрите вокруг, посмотрите на себя. Например, если один Бог может скрыть от другого какую-то информацию, получается, что тот слабый, и он не может быть совершенным, и это указано на то, что он не может быть всемогущим Господом. Господь может быть только один. Посмотрите, что ни в одном государстве нет 2 царя, 2 президента. Даже в одной семье не может быть
два руководителя, или матриархат дома, или патриархат, или папа рулит, или мама управляет, так ведь? Как же в этой вселенной может быть два равноправных правителя и владельца? Тогда бы была бы смута. То есть через доводы разума он показывает нам, что все логично, и только в конце может привести знамение из Корана, аят или хадис, и показывать, что не так просто, вот верь. То есть ты не понимаешь это, но ты должен верить. Не так. То есть все соответствует нашему разуму, все прекрасно, но и наш разум, он тоже некий абстрактный инструмент, благодаря которому ты не можешь все познать. Потому что нас могут дезинформировать, нас могут неправильно научить. Поэтому нам нужен правильный хабар, правильная весть, достоверная весть, которая придет от Всевышнего, и мы правильно разумом поймем, что на самом деле это истина, и вот тогда у нас будут в руках правильные инструменты, это наши органы, мы можем увидеть, услышать, почувствовать и так далее, то есть обоняние, осязание, получить хабар и анализировать своим разумом. То есть книга уникальна, но ее нужно понимать, чтобы понимать, нужно дойти до определенного уровня. Поэтому эта книга То есть не нужно вспоминать, что это классический труд. Сейчас я возьму, и как мне говорят, что-то там такое, говорят, сон про не сон, то есть из этой серии. Нет, то есть это определенный уровень. Например, если я сейчас возьму квантовую физику, мне тоже ничего не будет понятно. Или какую-то книгу по медицине, и там будет очень много медицинских терминов, я буду понимать русский язык, но я не пойму, о чем идет речь. Поэтому эта книга для специалистов, и это нужно понимать, но она должна была быть у нас в руках. Рахмат, сұрауларға көшеміз. Татар информ. Мұршида Қиямова, менің шондай сұрау, міне мұнда келген бүтін қонақлар да қызметінің актуаллігінде, керектігінде бір ауыздан айттыңыз, әйме. Нишләп соң ол бүгінгі күнге қадар тәржіме етілмеді? Нишләп міне бүгінгі күнні күттіңіз сіз? Аңлаттық бик катлаулы булгачыннан, бик авыр китап. Аллаһ шүкр. Аллаһ субхану ва тааля безгә Абдулла хәзрәт насип итте. Ул аны күчерә алды. Бик авыр. Гарапча аңлаган кеше бу китапны аңлый алмый. Чөнки гарап телене белү генә түгел, терминнарны белергә шарт. Мәсәлән, русча аңлыйбыз, русча бер китап булса, медицина буенча терминнар белмәсәк, күчерә алмыйбыз, аңлата алмыйбыз, аңламыйбыз да. Шулай бит? Тағы бір сұрау менің, менә хозур... Бұл сұрауға мен де жауап істеймін. Шуны айтып кетерек керек, біз әлеге бұл китапқа әзір түгел едік, не үшін? Чөнки біздің дини мәгариф системасы әлі тұрып қына килә иде. Һәм дә инде әгәр дә 90-нчы елларны алсак, безнең дини мәгариф системасында бик шундый әйтеп китик, примитив дәрәҗә иде. Шуның сәбәпле безгә чит илдән төрле хас булмаган фикерләр кирде. Инде 90-нчы елларның ахырларында, 2000-нчы елларның башларында бездә үзебезнең традицияларыбызга, үзебезнең тамырларыбызга кайту процессы башлана, һәм дә инде без әкренәп беренче үзебезнең мәдрәсәләрдә укытылган Ханафи китапларын тәрҗемә итә башладык. O da olsa Nesefi yazgan kitabı tercüme edildi. Ondan sonra indi Hikmetül Beli'a tercüme edildi. Mercani Hazretleri yazgan. Hem de şolayık İmam Tahavi'nin kitaplarının şerhleri tercüme edildi. Şolay etip ekrinden biz bu kitapka hazırlanıp geldik. Bugünkü günde indi biz bu terminler bilen de tanışıp bittik. Hem de indi bizning bu kitap bilen tanışır için şakirtler bu onu da hazır bulup kile. Nendey soru var? Өліші жауап берді, енді әйме, ләкин шуны сұрайсым келе, міне хызурдан келген иптәш айттын, Ришат, әйме, не дейді, Россиядан сұрайлар дейді китапны, әміне Татарстанда не дәрежеде оның керектілігі болашақ, міне әзірліклі кішілер дейдігіз бейтін, дейме, бар ма олар ондай кішілер біздің? Әлбәттә, андай кішілер бар, мен мұның фикірімше Мүфти хәзрәт жауап берсә хәйлерәк булыр. Безнең укытучылар бар. Акыйда фәнен укытучылар бар. Алар бу китап белән кызыксыналар. Гомумән ислам фәлсәфәсе белән кызыксынган кешеләргә бу китапны ысырыйлар. Хәзерге вакытта әйтик, кем китапны күбрәк сатып алыр, мин әйтә алмыйм, чөнки без бу китап турында әле кичә генә игълан иттек. Әмма шунысы бар, әйтәм бит,
кешеден берле телефон туктамыйча шалтырата. Безден Татарстандан, Рәсәйдән, күп төбәкләрдән безгә шалтыраталар. Бу китапның кайналы була. Чөнки монда китап әле Рәсәйдә булганы юк иде. Ул беренче тапкыр чыга. Һәм минем фикеремчә, мөфти карары белән ул китап эшкә алынды һәм бастырылып чыкты. Һәм ул инде әйтик зур файда китерер дип ышанам. Бөтен мөселман өммәтенә. Җөмлә истәп китәсем килә. Бу китапның бу елда чыгуы бик символик, ни өчен? Чөнки безнең сентябрь аеннан башлап Болгар Ислам академиясында укыту башланды. Анда без магистрантлар әзерлибез. Алар үзләренең фәнни эзләнүләрен алып барсыннар өчен, үзләренең диплом эшләрен эшләрсеннәр өчен бу китап иншалла файдалы булырга тиеш. Мөфти хәзрәт, сезгә дә сорыйсы килгән иде. Минем аңлавымча, менә бу китапның нәкъ менә Татарстан дини нәзарәтендә басылып чыгуы очраклы хәл түгел. Моның сәбәбен менә аңлатып китсәгез иде. Без шылбыр турында аңлаттык, сезгә дә тараттык дип уйлыйм. Шылбыр дигән нәрсә, ул нәрсә гарапча ул иснат дип атала. Иснат цепочка преемственности. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям бер хадистә алиснаду минад-дин, иснат ул динебезнең бер өлеше. Абдуллах ибн Мубарак радиллаху анху шулай дип әйткән: "Лаулал асанид лaqala man sha'a ma sha'a." Әгәр дә иснатлар, ягъни шылбырлар булмаган булса, һәрбер кеше нәрсә, һәрбер кеше теләгән әйберне әйтер иде дип әйткән. Шуңа күрә галимнәребез арасында шундый шылбыр бар иде. Коръан булсын, иътикад булсын, фикъх булсын, һәрбер фәндә шылбыр булырга тиеш иде. Тасаввуф булсын, тарикат булсын, башка фәннәр. Аллаһа шөкер, Галимҗан хәзрәтебезнең шакиртләрен без эзләдек. Бахрейндә таптык. 2 шакирт турында дип әйтик. Алар исә Абдурауф Җума дип әйтем. Аннан соң Ибраһим Мурайхи. Аллаһа шөкер, Ибраһим Мурайхи хәзрәтебез, хәзер әйтәбез, ул ел сайын безгә кунакка килә. Булгар җыеныбызга катнаша. Иншалла, узакламый бу айда безнең бер зур конференциябыз булырга тиеш. Вакыфка багышланган бер зур конференция. Иншалла, Ибраһим Мурайхи тагын килергә тиеш килә, Алла бирсә, ышандырды безне. Ибраһим Мурайхи хәзрәтебез ул Бахрейн дәүләтенең баш казые, шариат казые. Ягъни гади генә кеше түгел. Ул Әл-Азһар университетының докторы. Һәм аның һәм Галимҗан Баруди арасында 2 кеше бар. 2 галим бар. Ягъни аның шылбыры Галимҗан хәзрәтебезнең бөтен китапларына аның рөхсәте бар. Аллаһа шөкер, безгә дә Ибраһим Мурайхидан әз булса да гыйлем алырга насыйп булды. Без аны үзебезнең укытучы дип саныйбыз. Ул да безгә бу иҗазәтне тапшырды. Иншалла, киләчәктә дә бу иҗазәт Татарстаныбызда калачак. Башка шакиртләребез дә бездән аны алып бу китапны укыта алачаклар. Бу китапны гына түгел, бу Имам Матуридин иҗазәте ул Тәъвилат әһли сунна дигән китабына да бирелә. Ягъни Имам Матуридинның 17 томлык бер тәфсире бар. Тәъвилатул Кур'ан, аның төрле исемнәре бар. 17 томлык тәфсир, Китабут Таухид, Мутазилиләргә каршы тагын 2 китап. Вот бу 4-5 китапка бирелгән иҗазәтләребез бар, Аллаһа шөкер. Аллаһның рәхмәте. Чираттагы сорау, рәхмәт. Реально время, Тимур Рахматуллин. На Камиль Хазрат, у вас не было опасения о том, что название Китабу Таухид вызовет нездоровую параллель с другим, более известным трудом другого, скажем так, ученого, деятеля исламского? Нет, ну мы же на здоровых людей рассчитываем. Если люди меняют термины, то есть поменяли многие термины, мне теперь небо голубым не называть, что ли? То есть люди меняют термины, играют словами, и то есть это не значит, что истинный смысл этого слова исчез. Эта книга же, она древнее, чем та книга, на которую вы указываете. Так ведь? То есть когда ушел из этой жизни имам Матуриди? 300-е годы по хиджре. То есть это более 1100 лет назад. Поэтому те, кто пришли после, они не могут быть примерами для нас. И почему мы должны уйти от хорошего? Например, какого-то, вот бывает, ребенку даешь имя, и они говорят, вот хорошее имя Мустафа. Говорят, нет, Мустафа не пойдет, у нас в деревне был один бабай, вот он, или мужчина, вот он плохо себя вел, там выпивал, я сыну не дам такого. Почему такие ассоциации? То есть мы же ассоциируем это имя с пророком Мухаммадом, саллаллаху алейхи ва саллям, а не с каким-то человеком, который совершил что-то плохое. Поэтому слово таухид это самое, то есть великое слово, и наука акиды, альмиль калям, она также называется наукой таухид, наукой единобожия. То есть теперь мы должны отказаться от слова единобожие?
могли бы назвать просто таухид или там Ну, как единобожие? просто таухид? Так и написать просто таухид? Таухид. От таухид. Ну, ее название Китабу Таухид. Посмотрите в оригинале, видите, вот у вас оригинал. Мы читаем Китабу Таухид, книга Таухида. Подобного названия очень много. Практически у многих авторов, кто писал про акиду, они называли свою книгу Китабу Таухид. Потому что книга единобожия, которая говорит о знакомить нас с Господом, с его качествами, знакомить нас с основами религии. Также эту науку называют усулюддин, основа религии. Основа религии – это наше вероубеждение, поэтому это наше название, зачем мы его должны кому-то отдать? Здесь и научная ответственность. Почему? Потому что если научная ответственность, почему? Потому что если автор дал этой книге такое наименование, мы не вправе измерять, то есть не вправе ее изменять. То есть это аманат, который мы должны соблюсти и сохранить. Камиль Хазрат, хотелось бы, пользуясь случаем, спросить о запуске мусульманского телевидения, когда планируется запуск. Этот вопрос передам Нашему нашему коллеге Ришату Ахтямовичу. Сейчас идет большая работа, мы уже об этом объявляли. На данный момент уже началось тестовое вещание в интернете, на сайте Хузур ТВ. Продолжается работа по сбору контента и по отладке бесперебойного вещания. Я думаю, что если Всевышний нам позволит, мы через месяц уже перейдем на круглосуточное нормальное вещание, а уже после Нового года, иншаллах, по договоренности с Палата Телеком мы планировали уже выйти на кабельное вещание. Бәлкім башта китап тугында сөйләшүләрне бетербез, андан соң башка темаларга күчәрбез. Камил Хазрат, мен нәрсә сораmoqchi менә аңлашыла, инде китап үкчә чыккан, якын араларда татарча шагыйрь дип көтелми, шуңа күрә сез татар укучысына менә шу китап таухид турындагы мәсьәләләрне якыннан белү, танышу өчен нинди хезмәтләрдән файдаланырга тәкъдим итегез? مثلا بزن حكمة البالغة دي بيت الله حكمة البالغة جنية في شرح عقائد حنفية مرجاني خزرة بزن كتابة بك أيبات كتاب ولد قطلة ولا بلوب صنالة وننصن إمام نسفي خزرة بزن أسرلرة عقيدة النسفية إمام تحوي عقيدة سوار ولد تطار تلند شقته جيترلك بلوب ترى ننصن بدو الأمالي ونن مؤلف أفتر عثمان الأوشي Ул шигырьләр кебек язылган, аны Шейхул Ислам Хамиди хәзрәтебез татарчага күчерде. Ул иске татарчасында да бар, анан соң Иман нәшриятында да басылды, Хузур нәшриятыбызда да ул берничә тапкыр басылды. Амали бик кызык китап, ул бик шундый бик җиңел укыла, шигырьләр вәзнендә, гарапча шулай дип әйтелә, шулай языла. Мәсәлән, аны укыйсың, ул тиге су кебек бара. Якулул абду фи бадил амали ли таухидин би назмин каллаали илахул халқи маулана кадимун ва мавсуфун би awsafil камали. Ягъни шигырьләр кебек язылган гарап телендә Шейхул Ислам Хамиди аны татарчага күчерде. Әгәр дә һәрбер татар, ягъни һәрбер кеше татар телендә аны үзләштерә алса, укыса, ул җитерлек. Бу китап җитә. Бу китаплар сатуда бар. Бар. Камил хәзрәт, сез бик зур тыйнаклык күрсәтәсез, әйме? Морихада сез укыгансыз булып чыгаймы? Ибрахим әл-Мориха сезнең укытучыгыз, остазыгыз булып чыгаймы? Ул сезгә тапшырган әлеге китапны. Димәк, сез бит инде зур җаваплылык аласыз. Сезнең дә шәкертләрегез булып киләчәктә сез шәкертләрегезгә тапшырырга тиеш булачаксыз. Менә шәкертләр укыту юнәлешендә кайчан башларга уйлыйсыз? Рәхмәт. Башладык. Без Мухаммадиядә минем дәресләрем бар. Атна сайын укытам мин Мухаммадия мәдрәсәбездә. Ник акыйда дәресенә керәм. Хәзер икенче курста без алар белән бергә акыйданы укыйбыз. Камил хәзрәт, сез Россиядә бердән-бер кеше, бит менә шундый хукукка ия. Дөрес аңлыйбызмы без сезне? Иншалла тагын булачак хәзер. Әле генә таптык аларны. Чөнки безгә Галимҗан хәзрәтебез кызык иде. Biz сораштырдык, эзләдек, Бахрейндә аларны таптык, 2 кеше бар. Ягъни алар һәм Имам Баруди арасында 2 кеше бар. Аннан соң Имам Барудинең бөтен китапларына аларның иҗазәтләре бар.
Инде буду Аллахның рахматы, чөнки Баруди хәзрәтебез ул бит сүргәнгә җибәрелде. 2 елга. 2 елда ул хаҗ кылып Сириядә укыта. Дамаскида күп галимнәрне укыткан, иҗазәтләр биргән, шул нисбәттән бу иҗазәтләр исән калды. Бер яктан, урыслар әйтә бит, не было бы счастья, несчастье помогло. Бер яктан ул несчастье, аны җибәрделәр Татарстаныбыздан, Казаннан, ләкин шул нисбәттән аны шакиртләре барлыкка килде. Рахмет, пожалуйста. Следующий. Спиридонова Прайм. Вот, Камиль Хазрат, вы сказали, вернее, было заявлено, что Дом РТ запускает новый образовательный телеграм-ресурс для татарских, для начинающих. Когда он вообще начнет работать, как это вообще будет происходить, и кто будет заниматься его наполнением контента? Вообще, что это такое будет? Несколько слов. Может, поподробнее? Сейчас скажу я вам. То есть мы все с вами знаем, то есть, о трудностях с этим вопросом. И мне было отрадно, что молодежь начала открывать различные... В Инстаграме какие-то появились картинки интересные, которые побуждают людей говорить именно на татарском языке. Появились интересные каналы «Татарский собой» и другие каналы, их несколько. То есть очень молодцы, пусть Аллах будет доволен теми, кто над этим трудится, старается, потому что для нас это вопрос не только национальный, это вообще религиозный вопрос. Например, Марджани Хазрат, он же говорил известные слова «Иш айбербар», есть 3 вещи: «Дины бездан булмаса, дины бездан саклей». Если это даже не является частью религии, они сохраняют нашу религию. И он перечисляет, и говорит: «Гораф адат» – это наши обычаи, «Милля кием» – национальная одежда, и «Тель» – язык. То есть вот эти 3 вещи, они, и тем более Господь, раз Всевышний Аллах создал нас, «Инна джа'альнакум шу'уба ва кабаили литарафу», я создал вас племенами, народами. Он же нас так создал и говорит об этом. Не мы разделили с вами, не мы выбирали. И если он нас так создал, значит, это его аманат, это то, что он нам верил. Поэтому это то есть также и религиозный вопрос, поэтому в Духовном управлении мы тоже запустили такой телеграм-канал. Назвали его «Татарский для начинающих». То есть он начал работать буквально недавно. То есть Духовное управление занимается этим, наши специалисты. И есть люди, кто со стороны тоже интересуются этим. Вот на данный момент пока что мало, он новый, мы уже только об этом говорим, 160 человек. Вот сейчас я смотрю, можно открыть. Ну, сначала думали, как запустить его, что делать. Например, у нас раньше уже была программа, мы ее делали для iOS и Android, «Слово дня», татар-сюзе, «Слово дня», и там используются очень сложные слова, например, со старо-татарского языка, может быть, религиозные термины, приводились примеры из хадисов и аятов, как этот термин используется и как его можно использовать. Например, часто мы читаем тафсиры на старо-татарском языке, например, там «магнави тараккият кылу». И не все понимают, говорят, что за тараккият, что за слово такое. Поэтому, ну, это рост, да, усеш. Рухи усеш, то есть магнави – это духовное. Поэтому эти слова не каждый может их использовать, и мы сделали такую программку. Но вот сейчас в рамках этого всего сделали «Татарский для начинающих». Вначале мы сделали описание, что это обучающий телеграм-канал в помощь в изучении татарского языка, пополнить словарный запас, выучить готовые фразы, усовершенствовать произношение, повторить грамматику и закрепить знания. Ресурс может стать отличным инструментом для начинающих и научить поддерживать простую беседу. Ежедневные тематические подборки диалогов на все случаи жизни, от выражений, которые пригодятся в магазине, до лексики, которая поможет проверить домашнее задание школьника и сделать кому-то комплимент, например. И мы все знаем, многие учили иностранные языки и понимаем, если человек знает 100 слов какого-то иностранного языка, которые часто используют, он уже может произносить простые фразы, так ведь? То есть если 100, вот даже вот на татарском языке ежедневно общаемся, сколько слов? Ну, не более 100, мне кажется, таких постоянных слов мы используем. Сколько нужно времени, чтобы выучить эти 100 слов? Например, человек ради должности, он может по 50 слов английских выучивать ежедневно. То есть берет тетрадку и выучивает 50 слов. А вот я говорю, давайте выучим одно татарское слово ежедневно, одно татарское слово, то есть в месяц их будет 30. Просто же, вот, например, хлеб, выучили слово хлеб, как он будет на татарском языке. То есть это просто, через месяц у нас будет уже 30 слов. Через 3 месяца мы будем знать 90 слов. 90 слов, ну практически 100. То есть мы будем уже понимать эту речь. То есть на самом деле же это просто нужно начать. Не говорю 50, не говорю 20 или 10. Одно слово в день. И через 3 месяца мы будем знать. И здесь тоже вот в этом
то есть мы взяли с такой позиции, что человек абсолютно не знает татарского языка и хочет его изучить. Приводятся тексты, приводятся уроки, например, первый урок, темы приветствия, и также дается аудиовариант прочтения этого урока, как это произносится на татарском языке. То есть уже вышло достаточное количество уроков, какие-то фотографии, может быть, какие-то тематические видео будут. То есть очень интересно, подписывайтесь. Это делается от чистого сердца, и надеюсь, что вы с чистым сердцем это воспримете и будете пользоваться, получите пользу. Хотя бы кому-то укажете на это, так как в хадисах говорится: «Аддаллю аляль хайр кафаилихи». Тот, кто указывает на благое, он подобен тому, кто делает это. Поэтому кому-то вы пошлете ссылку, подписывайся на этот канал и изучай. Камиль Хазрат, расскажите, пожалуйста, о конкурсе журналистских работ без татарлар. Конкурс, опять же, что, скажем, журналистское сообщество, чем оно занимается? Занимается по большей части тем, что освещает те события, которые происходят. И вот мы захотели, чтобы вы не только участвовали освещением, а участвовали непосредственно, то есть вошли в это дело и помогли, то есть всем нам. Потому что это наша общая проблема, это наш общий вопрос. Поэтому конкурс был объявлен не только на татарском языке, чтобы писали на татарском. Пусть пишут и на русском о татарском языке. Пускай будет больше информационных поводов. И посмотрим, чья работа будет лучше. Поэтому там есть несколько номинаций, не только одна номинация. Думали о фото. Но фото, вот я как-то посмотрел, говорю, что можно сфотографировать такого, чтобы побудить изучать татарский язык. Поэтому давайте пишущие журналисты, снимающие журналисты, то есть это интервью, может быть. То есть мы пожелали создать побольше поводов, чтобы и вы помогли нам в этом деле, то есть поучаствовали в этом деле, побольше привлечь к этому внимание, потому что это вопрос, это очень важный вопрос. Это очень важный вопрос. Когда мы едем по России, мы видим, что 80% имамов, тех, кто сохранил нашу религию, это татары. Это объективно. Когда мы едем с вами в Сибирь, едем, даже в Москву большинство имамов это же татары. И вот если мы потеряем вот это понимание, что мы татары, ведь многие даже начинают идти в мечеть, маленький ребенок идет в мечеть, почему? Он говорит, я, татарин, я должен пойти в мечеть. Так ведь происходит? Я татарин, я должен пойти в мечеть. А если мы потеряем вот это самосознание, что мы татары, Аллах нас так создал. Нас Господь создал татарами, значит, мы должны это сохранить свой язык, сохранить свою культуру, свои традиции. Это отчасти даже религиозный вопрос. И вопрос нашего будущего. Камиль Хазрат, в прошлом году Дум-РТ запускал интересный проект такой, мусульманский ревизор. Вот там вроде 2 мечети посетили, и все. Вот на этом проект закрылся, и есть ли будущее у этого интересного проекта? Какие-то провокационные вопросы задаете вы. Ответьте, пожалуйста. Вопрос, эта идея была очень, скажем, может быть, интересной, но, может быть, она была неправильно реализованной. Этой идеей занимался на тот момент мой первый зам Рустам Хазрат Батров. Сейчас, вы знаете, он по большей части в вашу сферу ушел, поэтому вопрос приостановился. Ришат Афанды, телевидение бойынша сұрау. Бұл телевидение тәулік дауымында нендей продуктлар көрсетешек? Вообще, ғұман ислам телевидениесі нәрседен тұрашақ, һәм сіздің өз студияңыз бар ма, я сіз франшиза мазар ашасыз ма? Нәрсе біліп қарайшақлар анда кішілер? Да, біздің студиямыз бар, телевидение 2 тілде ішлейшек. Қазіргі уақытта біз тапшырулар әзірлейбіз. Ғұман біріншіден исламны аңлату. Білгеніңізше біздің мешітлерге йөрүчеләрнең саны гомумән 5% дип әйтәсе кирәк. Калган халык ул күбрәк шул балага исем кушырга кирәк булса, никах укырга кирәк булса, я берәсе вафат булса, шул вакытта гына мешітләргә мөрәҗәгать итә. Кешеләргә исламның матурлыгын күрсәтү. Исламның нигезен кешеләргә сөйләп бирү. Шулай ук білгеніңізше радикаль фикерләр дә бар, экстремистик. Кешеләргә ул секталар турында шулай мәгълүмат бирү безнең төп максатлардан тора. Һәм әлбәттә без там бер максатларның безнең берсе туган якны, туган җирне ярату дигән тапшыруларда төшермәкче булабыз. Студиябыз бар безнең, ул безнең бинада урнашкан. Бүгенге көндә
башлангыч чорда безгә ул җитәрлек. Безгә менә бу башлангыч чорда безнең әйтик коллегаларыбыз башка мөфтиятләрдән дә булышалар, Мәскәүдән дә, Дагестандан да, Чечнядан да безгә тапшырулар җибәрәләр. Без инде үзебез дә төрле милли оешмаларга да мөрәҗәгать итәбез. Бөтенесе дә безгә ярдәм кулын сузарга әзер, чөнки мондый канал кирәк дип саныйлар. Шуңа күрә бергәләшеп, җәмәгатьчелек белән берлектә без инде ала берсе, Алла Тәгалә ярдәм итсә, тормышка ашырга тырышырбыз. Безнең вакытыбыз чыга, соңгы сорау. Бу проект турында инде күптәннән сөйләнәбез, күптәннән сез безгә вәгъдә итәсез. Ничә проценты аның татар телендә булачак ул тапшыруларның, һәм ничә проценты рус телендә? Һәм сез кадрларны ничек алачаксыз? Сез менә монда громкий гына әйттегез, тәүлек әйләнәсенә эшләячәк дип шикләндерә. Юк, әлбәттә, ул җиңел эш түгел. Без татарчада 50%, русчада 50%-ка икегә бүләбез. 8 булачак. Тәүлек буена безнең андый максат бар. Бүгенге көндә ул әле мөмкин түгел. Менә әйтәм бит, без хәтта тапшырулар туплыйбыз. Шуңа күрә зур эш алып барыла. Ул җиңел эш түгел, телевидение ачып җибәрү. Минем фикеремчә, инде без инде тормышка ашырабыз. Чөнки инде чыннан күптән ул турыда әйтелә. Хәзер инде biz аны вәгъдә иттек һәм тормышка ашырга тиеш булабыз. Бик зур рәхмәт, Марагызга да.